Россияның иң яшь шәһәрләренең берсе киләчәк шәһәре турындагы китапларга идеаль иллюстрация булырга мөмкин. Монда сукбаетләр түгел, ә заказлар ташучы роботлар йөри. Такси чакырсаң сиңа йөртүчесе булмаган машина килә. Кафеларда түләүне урыннан тормыйчы һәм официант белән аралашмыйчы да башкарып була. Мэр белән шәһәр чатында аралашырга мөмкин. Иннополис, карыйбыз. Алсу, бигрәк тиз килеп җиттең. Ярар инде Алмаз, бераз гына сыңа калдым. Алмаз, киләчәкне алдан күреп булмый диләр. Ләкин без бүген бу эшне эшләячәкбез. Әйе, Татарская Кремниевая долина, роботлар һәм яңа технологиялар. Бу барысы да Иннополис турында. Әйдә киттек. Киттек. Инде киләчәкне күрәбез дип ашкынып танышырга да онытканбыз. Әйдә киттек тапшыруының алып баручылары мин, Алсу Касыймова. Ә мин Алмаз Нимаҗанов. Безнең белән булыгыз. Киттек. Хыялдагы уку урыны, ягъни Иннополис лицее. Күз алдына китерегез. Бер урында роботлар ясау, 3D модельләштерү, тирәнтен рәвештә IT юнәлешне һәм математиканы өйрәнү, спорт белән шөгыльләнү, иҗади яктан үсү, үзеңне төрле юнәлештә сынап карау. Бу сүзләрнең барысы да Иннополисның лицее турында. Монда нибары 163 бала укый. Әле укый гына түгел, алар монда яшиләрдә. Озын сүзнең кыскасы шул. Лицей һәм аның укучылары белән якыннанрак таныштык. Әйдә, сезгә дә күрсәтик. Лицей турында күбрәк белү өчен биредәге төп кешеләргә, укучыларга мөрәҗәгать итәргә булдык. Әйдәгез, үзегез белән таныштырып узыгыз әле. Минем исемем Алсу, мин 10нчы Б сыйныфы укучысы. Минем исемем Дилә, мин 9нчы Б сыйныф укучысы. Кызлар, әйдәгез, миңа кичкенә генә экскурсия ясап узыгыз әле лицей буенча. Киттек. Хәзер без В блогында, монда биология һәм химия дәресләре уза, шулай ук ашхана бар. Шулай ук В блогында безнең технология кабинеты бар, анда еш кына 3D моделирование дәресләре уза. Шулай ук керамика залы бар, анда кичләрен балалар укытучы тәрбияче белән глинадан төрле посудалар ясый ала. Шәп. Кызлар, сезнең монда үз бакчагыз да бармы әле? Әйе, шулай дисәң дә була. Монда безнең гидропоника, лицейсларның төрле яшелчәләр үстерү мөмкинлеге бар. Менә хәзерге вакытта монда кыяр үсә, салат яфраклары һәм бүтән төрле яшелчәләр. Айса, бик тиздән салат ясап ашыйсыз икән инде. Охо, сезнең монда диварга да язып буламы әллә, кызлар? Әйе, һәр катта безнең интерактив шундый такталар бар. Мәсәлән, теге атнада безнең укытучы көне булды һәм без шулай ук безнең тактаны бизәдек. Әйдәгез, без дә берәр нәрсә язып карыйк инде алайса. Сезнең лицей бүтәннәреннән нәрсәсе белән аерылып тора? Беренчедән, безнең лицейда төп юнәлеш бар ике, ул информатика, инфотех һәм физика белән бәйле физмат. Һәм безгә безнең лицейда шул фәннәргә төп әһәмият бирелә. Шулай ук безнең бер сыйныфта 15-17 генә кеше укый һәм лицейга керү өчен 2 имтихан бирергә кирәк, ул математика һәм рус теле. Ә сезнең балаларыгыз нинди иде, сер булмаса? Минем балалар югары иде, 87 дип хәтерлим. Ә синеке? Минем 100-дән 70 иде. Афәрин. Кызлар, үзегезнең гади бер көнегез турында сөйләп узыгыз әле. Без сәгать 7-дә көн саен торабыз, 8-дә безнең дәресләр башлана. 5 дәрес 40 минут, шуннан соң безнең обед тәнәфесе. Һәм тагын бер дәрес укыгач, безнең 1 сәгатьлек тәнәфес бирелә. Без допкаларга, дәрестән тыш уза торган түгәрәкләргә допкаларга әзерләнәбез.
Буш вакытыгызда нәрсә эшлисез? Без яки урамда йөрибез, яки олимпиадаларга әзерләнәбез. Шулай ук керамика, технология дәресләрендә булабыз. Бу әлеге лицейдагы иң төп кабинетларның берсе. Әйдәгез, бергәләп керәбез һәм нәрсәләр бар икәнен карыйбыз. Без лицейның татар теле кабинетында. Һәм беләсезме, минем күземә иң беренче булып нәрсә чалынды? Ул менә мондай мемнар. Тәмле исләр килә. Димәк, без ашхана кырыенда. Әйдәгез, бергәләп керәбез. Без Иннополиска барганда бүкеләр иде. Һәм беләсезме, лицейда да бүкеләр. Төшке ашка обзор чек. Безнең бүген токмачлы аш һәм теге белән бавыр. Мин алдым борщ, салат кәбестә белән һәм теге белән бавыр. Сәламәт яшәү рәвеше өчен барлык уңайлыклар да тудырылган. 2 йөзү бассейны, спорт белән шөгыльләнү өчен әллә ничә зал. Без Иннополис шәһәрендә булган бесплатный такси, ягъни инде пилотсыз такси машинасында йөрибез һәм күреп торганыгызча, шушы машина белән бер кеше дә идарә итми, ягъни машина роботлаштырылган һәм ул үзе датчикларга инанып, үзе юл буенча хәрәкәт итә һәм безне кирәкле ноктага илтә. Яңа төрле машина. Әлеге вакытта ул һаман да тест режимында кулланыла икән. Тиздән инде гомуми кулланылышка да кирип китәдер. Хәзерге вакытта мин бик гаҗәпләнгән шушындай яңа технологиялар белән. Миңа бик күңелле. Инде авылда мин шушындай машинада йөргәнемне белсәләр, алмас кайда, нинди илгә бардың дип сорау бирергә дә мөмкиннәрдер минемчә. Күңелле, чыннан да бик кызык. Без инде пилотсыз таксида йөреп кайттык. Хәзер миңа бик шады, нәрсә дип әйтим, күңелле. Беренче чиратта куркынычсыз. Инде ул бик күп датчиклар белән. Бик кызык. Исәнмесез? Инде минем исем Алмаз була. Сез күреп охшау ташыйсыз бугай. Бик акыллы монда шундый технологиялар. Күреп тордыгыз, яңа гына безнең каршыбызда пилотсыз такси кузгалды. Безне технопаркка илтеп куйган. Нәрсә дип әйтим, ул беренче чиратта бик куркынычсыз, куркасы түгел, чөнки анда бик күп датчиклар yerleştirilгән. Шуның аркасында ул юлда булган барлык ситуацияларны анализлый һәм инде иң уңайлы йөрү шартларын тудырадыр дип әйтер идем. Мин карап бардым үзем экраннан, юлда нинди хәрәкәтләр булганын, хәтта бездән бер 50-100 метр ераклыкта булган кешеләрендә ул экранда инде үзенең нокталары белән, үзенең билгеләре белән күрсәтеп торды. Хәтегендә карасак, яңа гына миңа бәрелмим дип туктап калган безнең ровер, инде ошау ташучысы узып китте. Мин киләчәк шәһәрендә миңа бик ошый. Монда калсам ярыймы? Авылга кайтасы килми моннан соң. Бүгінгі күнде Иннополис махсус иқтисади зонасында югары технологиялы 338 компания эшен алып бара. Алар арасында безгә бик таныш булган Яндекс, Айсыл, Озонтех, Айва Technologies, Мой офис, Магнит IT лабораториясы һәм башка компаниялар бар. Һәм буларның шактые бу гүзәл технопаркта эшли. Шәһәрдә Лобачевский һәм Попов исемендәге 2 технопарк бар. Башкалары төзелеп килә һәм инде тиздән ачылачак. Асылда бу бизнес үзәкләр, анда Иннополис резидент компаниялары офислар урнашкан. Бу офисларга эләгү әлбәттә мөмкин түгел, әмма бу биналардагы
Кафе, кахвахана, ашхана, лаунж зоналар, почта һәм банк бүлекләренә барысына да ачык. Хәзерге вакытта без шушы технопаркның үзәгенә дә килеп җиттек һәм минем башлар әйләнә дип әйтергә буладыр, чөнки ул түгәрәк буенча урнашкан бина безнең. Монда инде шушы ишек алдында без айтишникларның ничек ял иткәннәрен һәм шул вакытта параллель рәвештә эшләгәннәрен дә карап китә алыр идек, әгәр дә җәй айлары булган булса. Сез дәген шушы технопаркларны күрә аласыз, сезгә бары тик Иннополис шәһәренә килеп, экскурсияга язылырга гына кирәк. Шәһәрнең инфраструктурасына килгәндә, монда шундый ук өйләр, квартиралар һәм маркетплейслар, кибетләр бар. Һәм шунысы кызык, һәр подъездның үзенең җирасты парковкасы да бар. Мисал өчен, менә монда биредә барбершоп урнашкан, шулай хатын кызлар өчен дә төрле матурлык салоннары, чәч тараш хәнәләр саны шактый. Тагын беләсезме, нәрсәгә игътибар иттем? Бөтен җирдә диярлек сәпитләр. Чөнки биредә территория бик үк зур түгел. Шуңа күрә үзең теләгән җиргә 5 минут эчендә барып җитәргә була. Шулай ук җыяу йөрүчеләр саны да шактый. Бүгенге көндә Иннополиста 3800 кеше яши. Шәһәрдә уңайлы тормыш өчен барлык нәрсә дә бар. Мәктәпләр, балалар бакчасы, медицина үзәге, спорт комплексы, банк бүлекчәләре, почта, берничә супермаркет, пиццерия һәм кафе. Халык автомойка хезмәтләреннән файдалана, йорт янындагы даруханәләргә йөри. Шулай ук ЗАГСта никахларын да терки ала. Шәһәргә ничек барып буласың? Беренче сул, минем кебек автобуста барып була. Бәясе 230 сумны тәшкил итә. Яисә минем кебек таксида. Бәясе якынча 1000 сумны тәшкил итәчәк. Хәзерге вакытта без илебездә булган иң яхшы айтишникларны чыгара торган университет каршында басып торабыз. Гомумән, Иннополис шәһәренең төзелүе шушы университет һәм студент кампуслар төзелүеннән башланып та киткән. Университет Иннополисның йөрәге. Биредә 900-дән артык студент укый. Университетта уку түләүле. Әмма студентлар грант алу мөмкинлегенә ия, ул белем бирүнең 100% бәясен каплый. Грант алгач, студент үз өстенә алган йөкләмәләрне үтәргә тиеш. Алар программаны уңышлы тәмамлау, диплом алу һәм һөнәри траекторияның берсен сайлау, партнерлык компаниясына эшкә урнашу, университетта фәнни тикшеренүләр үткәрү, мәгълүмат технологиялары өлкәсендә үз бизнесын ачу. Укыту күбесенчә инглиз һәм рус телләрендә алып барыла. Университет кампусы уку лаборатория корпусынан, торак һәм спорт комплексларыннан тора. Ерактан карасаң, ул очу корабленә охшаган. Шулай бит? Кызганыч, бу юл университет эченә кереп булмады. Тик безнең яхшы яңалыгыбыз бар. Әлеге университетта укыну һәм студент тормышын турында булган Нурбәк белән әңгәмәне безнең ноябрь чыгышында укырсыз. Шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сез дәген шушы IT дөньясы белән танышкансыздыр дип өметләнәбез. Һәм киләсе очрашуларга кадәр. Һәм без сезгә кичкенә генә бүләк тә әзерләп калдырдык. Хәзер без әйткән кичкенә генә бүләкне кая икәнен сез белә алачаксыз. Менә монда биредә ялкынның мерченнән футболка һәм нәкъ менә шуны тапкан кеше үзенең социаль челтәрләрендә ялкын журналын билгеләп куйса, без бик шат булачакбыз һәм бүләкнең табылганын әлбәттә беләчәкбез. Хәзер калдыру урыны турында әйтәм, безнең каршыда Попов исемендәге технопарк һәм без юлның икенче ягына чыгып, төзелә торган юл янына килеп җиттек. Шушы ташлар астына, зур ташлар астына гына калдырабыз аны. Килеп алыгыз һәм инде без җиңүчене алдан котлап куябыз. Сезнең белән тапшыру дәвамында мин, Алмаз Нигъмәтҗанов Һәм мин Алсу Касыймова идек. Пока-пока!